Фатима Хамитова кешеләр үзләренең дәрәҗәсендә түгел, ысынлап та Башкортстан хатын-кызларының дәрәҗәсен күтәрделәр алар. Бына без инде башкорт хатыннары дигәнде әйтеп бирделәр. Фатима Мустафина Башкортстанның беренче хатын-кыз мәгариф министры. Туган көне 26 декабрь 1913 ел. Атайсалы Хамар өлкәһе Диңгеҙбай авылы. Фатима Хамитовна мен өзім 1970 елдан таныш. Ол вакытта ул инде 15 жылга якын министр булып эшләгән инде. Ул теге вакыт эшләр менән шөгыльләнмәгән. Ул төп юнәлеш алган да үзенә Башкортстанның мәгарифен күтәрүгә алган да, һәм шуның янында безнең телебез дә югалып калмасын дигән теләк менән яшәгән. Һәм шуларны үтәргә тырышкан. Бына ул инде авыр заманда укыган, максатына ынтылышлы булган, инде авыр замандарда белем алган һәм шул белемен кулланып безнең халыкка хезмәт иткән. Фатима Мустафина туып үскән Диңгеҙбай авылы Олы Ырғыҙ елгаһы буенда урынлашкан. Борынгы язмаларда Ырғыҙ буйы ауылдарын башҡорт иленең сиге дип атагандар. Ә был ауылда яшәгән кешеләр үҙҙәрен Ырғыҙ башҡорттары дип йөрөткән. Фатима Мустафинаның баласағы бик еңел генә булган дип әйтеп булмай, чөнки авыр елдарда яшәй бит инде ул. 2 тапкыр аслык елдарын үткәрә. 1921-1932 еллардагы аслыктарны күрергә туры килә уга. Һәм ошо аслык елдарында ата-әсәһе менән бәлки еңелрәк тормыш эзләп, туграк тормыш эзләп улар Казакстанга юлга сыгалар. Фатиманың баласағы Котосқыз аслык елдарына туры килә. Фатиманың атаһы авыл мөгаллиме Хамит Мустафин үткер кеше була. Губерния етәкчеләренә күп тапкыр хаттар яза ул. Авыл халкын икмәкле якка Ташкентка ебәрү өчен эшелон һорай. 2 катлы товар поездына тиялеп, Диңгеҙбай авылы халкы Урта Азияга юллана. Ул вакытта Фатимага 8 яшь була. Фатиманың атаһы Хамит агай юлда тиф сирен юктыра. Уларның гаиләһен Төркстан тимер юл станциясында төшереп калдыралар. Авыр тормыш хәленнән уларның әсәһе сыгу юлдарын эзләй. Әсәһен гомумән Фатима Мустафина үзенә фидакарлык, тырышлык өлгө итеп кабул иткән була. Ошо иң кыйын ситуацияларда ла әсәһе Газизә апай югалып калмай. 2 бала, бәләкәй бала, буенда тагын бер бала бар бит. Шул балалар менән ул ничектер барып эзләп таба балалар йорты. Һәм шунда барып урынлашып, онда улар 5 ел яшәйләр. 5 ел дәвамында Фатима Хамит кызы хатта башкорт телен бирә онытала башлай. Күбрәк русча һәм казакча һөшә туры килә бит инде. Һәм 5 елдан соң Газизә апай балаларын алып, яңа туган Майгөлдө алып инде Башкортстанга килергә булалар. Уфала безнең бер кем дә юк, бер кем дә белмәйбез. Инәем урысча белмәй. Үз бәләкәй балалар ошо Һәди апайларга килеп төштек. Улар безне кабул иттеләр, бик яхшы каршыладылар. Шуннан һуң әкренеп безне документлар әзерләп Ленин исемендәге мәктәпкә урнаштырдылар. Biz энем белән, Әнвәр белән шу мәктәптә укынык, ә инәем шушы детдомның уборщицасы булып, йынаусыһы булып эшләне. Өфөгә килгәндә Фатимага 13 яшь була. Якташтары Һәдия һәм Гобай Дәүләтшиннәргә күз төбәп килә улар. Гобай Дәүләтшин Фатима менән Әнвәрде башкорт балалары өчен асылган интернатка урынлаштыра. Әсәһе Газизә апайга ла ошонда ук эш табыла. Бер эштән дә куркып тормый, кара эштән дә куркып тормый. Идән дә юа ул, слесарь булып та эшләй, тегенче булып та эшләй. Һәм инде ошо әсәһе өлгөһендә был балалар Фатима ла, Әнвәр дә туган илгә тугры хезмәт иткән, фидакар хезмәт иткән, көчле рухлы, курку белмәс кешеләр булып үсеп китәләр. Үзләренең язмышларын тулысынча туган илдәренә бәйләгән шәхесләр улар. Укуга зирәк була Фатима. Химия һәм биология фәннәрен үз итә. Һәдия Дәүләтшинның киңәше буенча Фатима Тимирязев исемендәге Башкорт дәүләт педагогия институтына укырга ине. Һәдия апа әйтә миңа, нишлә Фатима һин ул нигә сельхоз институтка бирдең? Пединститутка бирергә кирәк ине тине. Уның Һәдия апаның шулай итеп әйтүе, шулай итеп киңәшләве миңа йетте. Тиз генә мин барып, сельхоз институтын документларымды алдым да, педагогик институтка биреп, шуннан минем башланы укыту, тәрбияви эштә эшләү. Яхшы укый Фатима, студент тормышының уртаһында кайнай. Оста оештырусы була. Педагогия институтын тамамлаган иң шәп белгечләрне Белоретка эшкә ебәрәләр.
Шулар араһында Фатима ла була. Уны Совет партияһы мәктәбенә өлкәндәрҙе уҡытырға ебәрәләр. Тағы ла ул Белорет педагогия һәм металлургия техникумында уҡытыусы булып эшләй. Үҙен бик яҡшы уҡытыусы, оҫта ойоштороусы итеп күрһәтә. Егәрле ҡыҙҙы Өфөгә эшкә саҡыралар. Пионерҙар ойошмаһы бүлеге етәксеһе итеп ҡуялар. Был эштә лә һынатмай Фатима. Уның лидерлык һыҙаттары бик көслө була. Һәм уның ошо ойоштырыу һәләте көслө булганга күрә, уны комсомол ойошмаһы етәксеһе итеп һәр ваҡыт ҡуялар. Белорет ҡалаһында, Өфөлә, ошо Совет районында, Мәскәүҙә лә ул үҙәк партиялар шул уҡ ойоштороу эшендә эшләй бит инде. Йәштәрҙе ул ылыҡтыра белгән үҙенең тирәһендә. Илдә репрессия башлана. Фатимаға маяҡ таяныс булған дәүләтчеләрҙе төн сыҡҡансы ҡулға алалар. Комсомолда бергә эшләгән әхирәттәрен дә халыҡ дошманы тип ябып ҡуялар. Фатимаға ла ҡырын ҡарай башлайҙар. Шул мәлдә Фатима ҡурҡып тормай. Әгәр ҙә минең ысын комсомол икәнемә ышанмайһығыҙ, шикләнәһегеҙ икән, эштән китәм тип педтехникумға уҡытыусы булып күсә. Репрессия дауылы баҫылғас, уны яңынан комсомол эшенә ҡайтаралар. 10 йыл буйы ул республиканың комсомолын етәкләй. Йәштәргә маяк була. Һуғыштан алда башҡорт телен дә уҡытыуға, башҡорт телен уҡытыуға тотҡарлыҡтар була башлай. Беҙҙең телде икенсе тел менән алмаштыра башлайҙар. Бәхетле тормош селпәрәмә килә. Бөйөк ватан һуғышы башлана. Фатима һалдаттар рухын күтәрер өсөн агит бригадалар ойоштороп, фронт һыҙығына юллана. 1943 йылда Сталинград фронтында һуғышыусы Башҡорт атлы дивизияһы яугирҙары янына ала бара. Ниндәй генә ауыр һуғыш йылдары булһа ла, ул үҙенең алдына ҡуйған маҡсатына ирешергә ынтыла. Юғары уҡыу йортона инергә теләй артабанда. Был турала бер кемгә лә әйтмәй генә, эстән генә әҙерләнеп йөрөй һәм ысынлапта философия фәндәре кандидаты диссертацияны яҡлай ала. 1947 йылда Фатима Мостафина Мәскәүгә аспирантураға юллана. Академияла 3 йыл уҡый, ғилми тикшереү эштәре алып бара. Йәштәрҙе яңы рухта тәрбиәләү темаһына диссертация яҙа. 1950 йылда философия фәндәре кандидаты диссертацияһын яҡлай. Фатима Хәмитовна философия кандидаты булған беренсе башҡорт ҡыҙы. Мәскәүҙә философия фәндәре кандидатлығына диссертация яҡлаған ваҡытта уның ғилми етәксеһе Андрей Николаевич Леонтьев уға шундай юғары маҡтау һүҙҙәр әйтә бит инде. Һеҙ башҡорт ҡатын-ҡыҙҙар араһынан иң тәүге философия фәндәре кандидаты ти. Һәм һеҙ ти Мәскәүҙә ҡалып, 2 йыл эсендә докторлыҡ дәрәжәһен яҡлай алаһығыҙ ти. Ул һеҙҙең ҡулығыҙҙан килә ти. Егәрле ҡыҙҙы Мәскәүҙә КПСС үҙәк комитетына эшкә ҡалдыралар. Фатир, дача бирәләр. Йәшәү өсөн бөтә шарттар булдыралар. Фатима әсәһен дә үҙ янына ала. Барыһы ла яҡшы. Тик Фатима Хәмит ҡыҙының күңеле Атайсалына, Башҡортостанға тартыла. Форсат сыға. 1951 йылда Башҡорт ССР-нан Мәскәүгә хат килеп төшә. Фатима Хәмит ҡыҙын Өфөгә эшкә ҡайтарыу буйынса. Мәскәүҙең ебәргеһе килмәй, Фатиманың ҡайтҡыһы килә. Ни булһа ла булыр тип ул тәүәккәлләй. 1955 йылдың февралендә Фатима Хәмит ҡыҙы Мостафина республиканың мәғариф министры итеп ҡуйыла. Фатима Хәмитовна бөтөн яҡлап та яуап бирә. Белем бар, характері бар, кеше менән һөйләшә белә, эште алып бара, эште белә, иң мөһиме. Мәскәүҙә уны ихтирам итәләр. Күрше республикаларға сыҡһа, тейешле өлкәләргә сыҡһа, ихтирам итәләр. Министр Мостафина 16 йыл үҙе лә алйал белмәй, башҡаларҙы ла эшләтә. Ул осорҙа мәктәптәр 7 йыллыҡтан 2 йыллыҡ уҡыуға күсә. Урта белем биреү мотлаҡҡа әйләнә. 26 йылғы перепис менән сағаштырып, 59 йылғы переписты сағаштырып ҡараһаң, 33 йыл ваҡыт үткән, ни бара. 33 йыл эсендә башҡорттарҙың һаны үҫмәгән. Ни өсөн шулай? Сөнки башҡорт теле уҡытылмағас.
Икенче телгә күчерергә китәләр. Һәм халык үзенең милләтен оныта, телен оныта. Шул вакытларда бит Рәми Гариповка бөтен ни ташлана. Ни өчен? Туган тел шигырен язган өчен генә. Ул туган теле ниндәй халык өчен, ил өчен ниндәй зыян бар? Файданан башка. Аның өчен уны күпме яфаланалар. Менә шул вакытта Фатима Хәмитовнаның куркмаенса үзенә авырлык алып, шуны эткәрүе, ул зур бер батырлык дип исәпләйм мин уны. Фатима Мустафина министр булганда, бәләкәй генә башкорт авылларында да мәктәп төзелә. Өфө, Күмертау, Сибай, Салават калаларында педучилищелар асыла. Фатима Мустафина бик күп реформалар үткәрә. Ул 8 еллыкка күсүде, башлангыч класстарның 3 еллыкка күсүен ул тәэмин итә. Укытучыларды әзерләү өстендә бик күп эшләр бит инде. Теге кирәкле, тиешле белеме yetişмәгән укытучылар була ул усырда. Ул дигәнгә хәтле. Ул ошо укытучыларның квалификациясын күтәрү өстендә бик нык эшләй. Гомумән 16 ел эчендә ул башкарган эшләрдә ханап кына бөтерелүктә түгел. Әгәр дә бана сак кына нигә карасак, тарихка карасак, башкорт мәктәпләрендә укыта торган, укытучылар әзерләй торган уку йортлары, педучилищелар практика эштә икәү генә була. Темәс авылындагы педучилище һәм Мырак авылындагы педучилище. Алар калалагы педучилищелар түгел, авылдагы педучилищелар. Авылдарга күп студентларның бик баргыһы килмәй. Кемдер башка урынга бара алмай, кемдер итмәй, шулар нигездә киләләр. Шулай булмаган өчен, менә ул Фатима Хәмитовнаның хезмәте, ул педучилищеларда, башкорт мәктәпләре өчен укытучылар әзерләүдә калаларга күчерү ягын карай. Һәм менә шул Белорет калаһында асыла, Сибай калаһында асыла, Адактан Салават калаһында шул укытучылар әзерләү училищелары асыла башлый. 60-нчы еллар башында Мәсәгуд педагогия училищеһын ябу мәсьәләсе күтәрелә. Өлкә комитеты беренче секретаре Зия Нуриев Фатима Мустафинаны үзенә сакырып ала. Мәсәгуд училищеһын ябуга ничек карайһың дип уга һорау бирә. Улар өчен бердән-бер уку йортын япһак, без кем булырбыз? Бездән дә яман кеше булмас. Педучилище кирәкме? Әллә авыл хуҗалыгы управляющийына контора кирәкме? Халыктан һорагыз, дип җавап бирә Фатима Мустафина. Милли мәктәптәр гыйльми тикшеренү институтының Башкортстандагы филиалы ул Фатима Мустафина заманында асылды. Ул милли мәктәпләргә игътибар арта укыштан соң. Оның буенча гыйльми тикшеренү эшләре эшли башлады. Укытучыларның дәреслектәрне квалификациялы язырга, методиканы яхшы төзергә кирәк. Һәм шуның өчен менә шундай милли тикшеренү институты барлыкка килә. Һәм шуның филиалы ул Башкортстанда асыла. Хәләтле авыл балалары өчен Өфөлә мәктәп-интернаттар төзетә Фатима Мустафина. Яшь рәссамнар өчен Хынлы сәнгать интернаты, беренче гимназия-интернат бинаһын Газиз Әл-Мөхәммәтов исемендәге музыкаль интернатта астыра. Ул 20-нче мәктәп, мәсәлән, шул елларда барлыкка килде. Өфөлә бер касанда булмаган башкорт мәктәбен арытыр өчен, йөрер өчен күпме көч салынган унда. Мин ул вакытта студент идем, мин беләм мондагы ничек итеп йөрүләрен. Уларды КГБга ташып бер булдылар, ундай кешеләрдә. Уларды. Менә шуларды бит йөреп сыгырга кирәк иде бит. Ул бүгенге түгел, бүген менә бер мәктәп асырга теләй икән, аксаһы булса, тотала, асала, эшләйдә китәләр. Ул вакытта улай түгел иде. Һәм менә шулай дип бик авырлык менән, бик зур көч менән, бик зур дәрт менән асылган мәктәп ул 20-нче мәктәп. Күп каршылыктарды еңеп, 1970 елның 1 сентябрендә Өфөнең Кап уртаһында Кала башкорт гимназияһын астыра. Башкорт гаиләһендә үскән балаларның киләсәген әсәләрсә хәстәрләү шулай. Әле лә был гимназия халкыбызның йөҙө ҡашы булырдай зирәк, рухлы, зиһенле балалар тәрбиәләй. Мин 5-нче класстан алып 11-нче класска тиклем гимназияның сараларында катнашып, төрле олимпиадаларда урындар алып, КВНда уйнап, башкорт теленнән һәм әдәбиятыннан урындар алып, Илһам шигырында конкурсында еңеүсе булып, конкурсларда катнашып, ошо премияга лайык булдым. Мин был премияга бик шатмын һәм зур рәхмәтлемен. Фатима Мустафина турында мин гомумән балаларга һөйләргә яратам. Мына кабинет музей булуы бик отышлы бит инде был кабинетта. Башкорт теле әдәбияты дәресен үткәрмәйм. Башкортстан тарихы турында күп һөйләйм, шәхесләр турында һөйләйм. Фатима Мустафина турында һөйләргә яратам. Фатима Мустафина башкорт халкының иң күренекле кызларының бере дип әйтәм.
Фатима Мустафина кеүек булырга тырышыгыз дип өйрәтәм. Фатима Мустафина кеүек кыйынлыктар алдында югалып калмагыз дип. Менә ул инде авыр заманда укыган, максатына ынтылышлы булган, инде авыр замандарда белем алган һәм шул белемен кулланып безнең халыкка хезмәт иткән. Башкортостанда югары белемле укытучылар әзерләү кәмегәс, Фатима Мустафина республика етәкчелегенә инә. Тик ярдәм тапмай. Өлкә комитеты секретары Закирия Акназаров менән Мәскәүгә юл тота улар. Өфөлә мәктәп булмагас, Өфөлә башкортлар әз булгас, уларда бит табырга кирәк. Һәм менә уларда әлбәттә райондар уйлап яйын инде. Райондарга үзенең кешеләрен җибәрә, кемдәрдәндер хәбәрдар итәләр, эшләр эшләйләр. Һәм унда күренеп калган эше ярарлык кешеләрне ул әлбәттә эшкә ала инде. Мине лә әйтте бит инде. Әгәр дә мин мистер вакытта һине белгән булһам, һине эшкә алырмын дип. Ул башкорт милли кадрдарын үстерергә көч салган бит инде. Һәм Мәскәүгә ибәреп укытырга тырышкан. Мәскәүдә укып беткән яшьләрне Башкортстанга кайтарырга тырышкан. Уларга фатир юллап бирүне тәэмин иткән. Һәм уларның артабан ошо Башкортстанга хезмәт итүен тәэмин иткән ул. Балаларды бик ярата ине. Менә мин эшкә Айвалат алып бара торган, ога 2 яшькә тиклем ул минем белән институтка еш кына бергә йөренә. Уны яраталар ине. Һәр бер кабинетка алып сыгып китәләр дә, сонда йөрүтеп алып инәләрне. Бер заман коридорда Фатима Хәмитовнаның тавышы ишетелә. Кем балаһы бул дип кычкыра. Әлбәттә сыгып йөрдем инде. Караһам, ул Айвалатты етәкләп алып килеп ята. Айвалат кешенән тартынмый ине. Бергә рәхәтләнеп атлап килә етәкләшеп. Шуңа күрә ундай бул балаларга ла мөнәсәбәте шундайрак ине. Ыңгай мөнәсәбәт, яхшы мөнәсәбәттә. Фатима Мустафинаны башкорт мәгарифе калканы тизәр. Тимир катын дип тә йөртәләр уны. Уның һәр һүзе акыллы, төпле була. Талантлы кеше, көчле ихтиярлы кеше, һизгер кеше, күңелле кеше. Менә ошо кеше үзенә юл ярып килде. Министр булып 16 ел торды ул. 16 ел тору өчен Фатима Хәмитовның характеры белән ул бит айт дигән айт дип тормады, баш биреп барганда түгел иде. Шуңа карамастан ул үзенең постында калды, эшен эшләне, уның белән исәпләштеләр. Ул замандала ебегән кешеләр менән түрә карарында баш иеп торган кешеләр менән исәпләшмәйләр иде. Һәм ныграк кешеләр менән үз эшен белгән һәм үз эшен яклап көрәшкән кешеләр белән барып исәпләшәләр иде. Фатима Мустафинаның кәңәшләре. Экзаменга, мөһим очрашуга барганда үзегезгә ышаныгыз, белемегезгә, һүзләрегезгә, кылыгыгызга. Рус телен һәм чит телләрне өйрәнегез. Башкорт балаһының рус телен һәм башка телләрне белүе уны дөнья кимәлендә үз эшенә килтерә. Һәр көн иртән физ зарядка яһагыз. Буласак ирегез белемле булһын. Шул сакта гына һезнең гаиләгез, балаларыгыз югары үрдәргә күтәрелер. Үз халкың өчен, илең өчен файдалы бул.